Күрешер мәл якынайган сайын вакыт акрын үтте. Өй эчендә ялгызына күңелсез була башлагач, ул күршеләргә кереп китте. Нәсима апа бөтен яңалыкны белеп торган хатын иде. Авылдагы хәлләр белән танышыр, Гөлзилә, бәлки Таһир хакында да сүз чыгар. Шундыйрак өмет белән керсә дә, Нәсима апа Таһир турында бер ни дә сөйләмәде. Кыз үзе башлап сораштырырга кыенсынды. Авылда яңалыклар хәтсез җыелып киткән икән. Балалар читкә китеп бетте, Нугман абзыйны яз көне җирләдек дип үз хәлендә сөйләп алды хатын. Район үзәгенә баргач, 3 адәмгә бер ярталып эчкәннәр. Кеше кулыннан. Өчесе дә үлде. Интеге бүлделәр. Бигрәк әллә нишләде бит заманада. Әллә шуңа инде авылда да бик нык эчә халык. Яшь егетләр эчә, кызлар, яшьләр дә бик азынды хәзер. Әле җәй башында ярты авыл диярлек Уфада ятып кайтты. Теге азгынлык ширин юктырганнар. Авылдагы күңелсезлекләрне шул рәвешле тезде генә Нәсима апа. Кемнәрдер аварияга эләккән, кемнәрдер сугышып имгәнгән, кемнәрдер гаиләсе белән аерылышкан, кемнәрдер суга батып үлгән. Һәм барысына да эчкелек гаепле. Буларны тыңлаган сайын Гөлзиләнең йөрәге кысып алды. Авылдашларының бәхетсезлегенә дә үзен дә гаепле итеп сизде. Ә кызның Уфада аракы сатып акча җыюын һәм шуның өчен күңел газаплары кичерүен тоймаган Нәсимә апа һаман да тезә бирде. Гыйльманны хәтерлисеңдер әле, ул да ата-баба ишетмәгәнне кыланып үзен очлады. Бик күп яшь кызларны мәсхәрәләгән икән диләр иде. Шуларның каргышы төшкәндер инде. Эчкән килеш ялгызы гына яшәгән Хәдичә карчыкның өенә ишек ватып кергәндә кыйнап, акчаларын алып, үзен көчләп чыгып киткән. Хәдичә карчыкны бүлнискә озаттык, милиция килде. Гыйльман юк та юк. 3нче көн дигәндә таптылар. Олы юл буендагы каенлыкка барып асылынган. Шуннан соң әти-әнисе авылдан ук күчеп китте. Ходай дошманыңа күрсәтмәсен инде андый язмышны. Әллә нишләде шул дөнья, әллә нишләде. Кибеттә товар, күңелендә иман бетте дигәндәй. Шуның ише хәбәрләрне хәтеренә төшергәләгән арада Нәсимә апа кызның да хәлләрен сораштырып алды. Кайда эшлисең, кайда яшисең, кияүгә фәлән чыкмадыңмы, шәһәрдә дә тормыш авырмы? Гөлзилә кыскача гына, киңәеп китмичә генә җавап бирде. Авылда калбаганың әйбәт булды кызым, диде Нәсимә сөйләшүгә йомгак ясагандай. Яшәүнең кызыгы китте хәзер. Өстәлгә куярга шикәр дә юк. Элек концерт фәләне килә торган иде, хәзер алары да онытты. Яшьләре үзләре дә аны-моны белми. Бөтен һөнәрләре эчү дә ахмаклану. Шәһәр ни генә әйтсәң дә шәһәр әле ул. Анда үз күңелеңне үзең күреп булса да яшәргә мөмкин. Нәсимә апа яныннан Гөлзилә авыр уйлар белән чыкты. Тормышка зарланып яши торган хатын түгел иде ул. Әле менә үзгәргән, канаты сынган, күңеле сүрелгән. Сөйләгән хәбәрләренә караганда, өметсезлеккә бирелерлегең дә бар шул. Гөлзиләнең йөрәге чәнчеп куйды. Башкача аракы сатмаячак ул. Алтын таулар вәгъдә итсәләр дә. Авылдашларының шул хәлгә төшүенә Гөлзилә һәм аның кебекләр гаепле түгелмени инде. Гаепләрен юмар өчен куйган максатына ирешергә тиеш ул. Кешеләргә шатлык һәм гүзәллек өләшеп яшәргә тиеш. Сәгатькә якын сөйләшеп утырып, Таһир хакында бер сүз дә ишетмәүе дә җанына шом өстәде. Ни өчендер аның сөйгәне турында сөйләргә дә теләмиләр. Хәтта Әлфиянең Әлфиясе дә 2 сүзлек хат язып җибәргән. Әлфияне искә төшерүдән көтелмәгән фикер ялтлап китте. Нигәле кич җиткәнен, Таһирның килгәнен тилмереп көтеп утырырга? Өйләренә үзе барсын да керсен. Причем тут Таһир? Әлфия янына киләлә баса ул. Һәм Гөлзилә шулай итте дә. Ти. Әлфия ихатада тавыкларга бодай сибеп йөри иде. Капкадан керүчене күргәч, ачкан авызын ябарга да онытып катып калды. Кулындагы табагы җиргә төшеп китте. Гөлзилә, дип шыбырдады ул моңсу шатлык белән һәм кинәт хушына килеп, ахирәтенә каршы ташланды. Ихлас кочаклашып күрештеләр.
Күземә күренәме әллә дип торам. Нинди җилләр ташлады соң Гөлзилә, хәлләрең ничек? Әлфия элеккедәй шәтелдәп торса да, кыяфәтендә моңсулык бар иде. Бу Гөлзиләнең күңеленә шом өстәде. Шуңа да ул уратып-шуратып тормады, исәнлек-саулык сорашу белән үгезне мөгезеннән алды. Таһиридәме? Нигә хат хәбәре юк? Синең хатны ничек аңларга? Бу сораулардан куырылып калган әхирәтенә сүз ачкычы табарга булышкандай өстәп куйды. Өйләнмәгәндер бит? Юк, диде Әлфия көрсөнөп. Ул күз алдына кичерәеп калган иде. Туктале, ашыкмале, утырыйк әле. Гөлзиләнең өметләре шелпәрәмә килде. Күңелнең аяз күген кара булыт каплады. Әлфиянең кыланышы юньле хәбәр вәгъдә итмәйде. Тыңлыйм, дип түземсезләнде ул. Бакча буендагы эскәмиягә барып утыру белән. Сөйлә инде, Әлфия, тилмертмә мине. Ләкин Әлфия ашыкмады. Күзләрен билгесезлеккә текәп озак утырды. Аннан соң гына калтыраулы тавыш белән ярып салды. Абый армиядан гарипләнеп кайтты бит. Ике аягы да юк. Бару белән сугышка эләккән. Озата кайткан офицер әйтте. Бөтен отделениедән 3 кенә кеше исән калды ди. Абыйны мактап туя алмый үзе. Мактаулы булу беләнме ни? Гөлзилә әхирәтенең сүзләрен ишетмәде инде. Аның миен бер уй бораулады. Гарипләнеп кайткан, ике аягы да юк. Кыз сөйгәненең китапханада беренче тапкыр кинога чакырганын, ярсып чабып барган атны туктаткан чагын, Гөлзиләдән бизергә теләп бәйләнгән егетләрне ничек тукмап озатканын хәтерләде. Әзмәүрдәй таза һәм көчле Таһирны ул ике аяксыз итеп күз алдына китерә алмады. Бу акылга сыймаслык хәл иде. Ләкин шул ук вакытта бу чынбарлык иде. Күрсәң син аны, элекке Таһир түгел инде. Йөнләп сөйләшми дә, карашларын бер ноктага төбәп, уйланып тик ята. Ашауның да рәте юк. Коры сөяккә калды. Йылмайганы да юк. Безнең белән беренче күрешкәндә дә буйык иде. Кайтканына бер дә шатланмый шикелле. Гөлзиләнең армияга киткән чагын хәтерләде. Кадерле кешесе белән аерылу газабы бар булмышына чыкса да, хәрәкәтләрендә дә, карашларында да горурлык хисе, яшерен дәрт бар иде Таһирның. Егетлек эшләргә ашкыну тойгысы бар иде. Һәм менә шул кеше ике аяксыз, гарип. Илеңне явыз дошман басып алган шыр булса, моны аңларга да булыр иде. Андый дәвер дә түгел бит. Авыз тутырып сөйләрлек сугыш та юк. Әзмәүрдән ике аяксызга, шат күңелледән моңсу җанлыга әйләнгән егет Гөлзиләнең сөйгән яры бар. Синең хатыңны аңа бирдем, укып чыкты. Бер ни дә дәшмәде. Кесәсенә тыгып куйды да, вәссәлам. Таң алдыннан сулкылдаган тавышка уянып киттем. Сиңа җавап та язган иде ул. Тик нишләптер ачып укыдым. Укыдым да ул хатны салып җибәрмәдем. Үзем икенчене яздым. Ике генә сүздән. Аңлагансыңдыр. Абыйның хәле турында язарга йөрәк җитмәде. Икегезне дә кызгандым. Аннан соң сәер хат бит. Тизрәк кайтып төшәрсең дип тә уйладым. Гаепле булсам, гафу ит. Ә ул хат менә. Гел үзем белән йөртәм. Гөлзилә хатны кесәсенә салып куйды. Таһир идеме, диде ул, урыннан кузгалып. Юк, больницада. Хушын югалткач скорый чакырган идек. Алып киттеләр. Гөлзилә гипнозланган кешедәй, тирә-яктагы бер нәрсәгә дә игътибар итмичә, акрын гына атлап, ихатадан чыгып китте. Әлфия эскәмиядә утырган килеш Гөлзиләне томанлы карашы белән озатып калды да, бераздан үксеп елап җибәрде.
Өйенә ничек кайтып җиткәнен, ничек кергәнен хәтерләми Гөлзилә. Уянып киткәндә, ул идәндә чалкан ята иде. Тирә-як караңгы, тәрәзәдән сагыш йомгагыдай ай күренә. Ул торып утны кабызды, чәй куеп җибәрде. Аннан соң табак-савыт юарга тотынды. Ул арада чәй кайнап чыкты. Гөлзилә аны сүндерде дә диванга барып утырды. Торып, идәндә яткан сумкасын актарырга кереште. Андагы күчтәнәч фәләнне алып өстәлгә куйды да яңадан диванга килеп ятты. Бераздан торып чәй ясады. Аны бер-ике йотты да китап шкафы янына барып басты. Гаилә альбомын кулына алды. Игътибарсыз гына бер-ике битен актарды да урынына кире куйды. Яңадан өстәлгә килде. Чынаякны ереннән терәде, кире куйды. Кинәт нәрсәнедер исенә төшергәндәй ишек алдына атылып чыкты. Ни эшләргә теләгәнен онытып туктап калды. Шул хәләттә бераз басып торды. Аннан соң акрын гына атлап өйгә керде. Диванга барып утырды. Кабат китап шкафы янына килде. Бер китапны кулына алды да аңа бераз карап торды. Кинәт кыргыйларча чинап җибәрде. Китабын атып бәрде һәм ниндидер ачы нәфрәт белән кулына эләккән бөтен нәрсәне идәнгә томырырга тотынды. Бераздан өйгә Әлфия килеп керде. Чәче башы тузган, күзләре тонган Гөлзиләнең чинап, шыңшып, дөнья җимергәнен күреп, ул шунда ук чыгып йөгерде. Гөлзилә шашынды да, хәлсезләнеп идәнгә шуып төште. Ул бөтен гәүдәсе белән калтырана, яралы җанвардай ыңгыраша иде. Күп тә үтми Әлфия кулына дипломат тоткан бер хатынны ияртеп кабат килде. Алар Гөлзиләне диванга яткырдылар да, келгән хатын дипломатыннан алып уколкалады. Хәзер тынычланып йоклар, диде хатын. Эшен бетергәч, китәргә кузгалып. Борчылырлык әллә ни юк. Әлфия өй эшен тәртипкә китерде дә Гөлзилә янына барып утырды. Аның юрганын төзәткәләп куйды. Шишләреннән сайпап иркәләде. Бирешмә, Гөлзилә, дип пышылдады ул. Түз. Беребезгә дә җиңел түгел бит. Абый көчле кеше иде. Ул да бирешмәс әле. Ә син бит аның хатыны түгел. Син ирекле. Синең үз юлың. Алмак кебек чагыңда бер гарипне карап ятмассың инде. Моңа абый да риза түгел. Сызланырсың да, онытырсың. Сине һич кем гаип итмәс. Түз, Гөлзилә, түз. Эх, күпмеләр түзәргә соң инде. Әлфия аны кочаклап, елап җибәрде. Гөлзилә төш җиткәндә генә уянды. Әрнүнең тәүге авыр дулкыны үткән иде инде. Ул үзен тыныч хис итте. Тойгыларга артык бирешмичә генә әлеге хәлдә үзенең нәрсә кылырга, ни эшләргә тиешлеген чамаларга тырышты. Гарипләнеп кайткан, ике аяксыз дигән уй тынгы бирмәде. Гомер буе омтылган максатына җиттем генә дигәндә, гарип кеше, хатта иң газиз, иң кадерле кешесе булса да, кызның аягына тышау, ә язмышыңны аның белән бәйләү, муеныңа гомерең буена сөйрәлеп йөрәчәк авыр таш асуга бәрабәр иде. Әлбәттә, Таһир армиядан сау-сәламәт кайтса, икесе дә шиксез бәхетле булырлар иде. Ләкин Таһир бәхетсезлеккә дучар ителгән икән. Гөлзиләнең дә тормышы фаҗиғәгә әйләнергә тиешмени. Моның өчен кызны беркем дә гаепли алмый. Һәр хәлдә ул әзмәвердәй таза, шат күңелле Таһирны ярата иде. Ә елмаюның нәрсә икәнен дә оныткан гарипне түгел. Бер мезгилгә Гөлзиләнең күңелен ачы нәфрәт чолгап алды. Дөньяның бөтен гарипләрен, генераллары, министрлары, ил башлары белән бергә утка ыргытасы килде. Бер дөрләп янсыннар да, кеше гомерен фаҗиғәгә әйләндерүче кара утта гарипләр дә бетсен иде җирдә. Гөлзилә гүзәллеккә, яктылыкка, моңга гашык, ул гариплекне җаны тәне белән күрә алмый иде. Тик армиядан гарипләнеп кайткан егет Гөлзиләнең күңелендә иң тәүге, иң саф, иң гүзәл, иң якты хисләр уяткан егет иде. Гөлзилә торып утырды.
Өстәл янына килеп шәй ясады. Аңа хәзер тыныч булырга, барысында айык акыл белән хәл итәргә кирәк иде. Таш булып катарга да, артык йомшарга да ярамый. Шәй эчкәч, өйгә күз йөгертеп чыкты. Тәртип. Кичә ычкынган иде түгелме соң? Пыр туздырган иде барысында, китапларны да алып бәргән иде. Ул китап шкафы янына килде, киштәгә күз ташлады. Кинәт йөзенә сихри нур йөгерде. Ике китап, мине бер үк күрми калмагыз дигәндәй, башкалардан айырылып күзгә бәрелеп тора иде. Махсус шулай куеп киткәннәр диярсең. Гөлзилә аларны үрелеп алды да күкрәгенә кысты. Ибраһим Гыйззәтуллин, Фәнис Яруллин. Менә кайда иде Гөлзиләнең сорауларына җавап. Әлфия килеп керде. Үзе калдырып киткән китапларны Гөлзиләнең кулында күргәч, күзләре ычкынланды. Уяндыңмы? Хәлең ничек? Диде ул, шатлыгын яшерергә теләп. Искиткеч. Гөлзиләнең чынлап та күңеле күтәренке иде. Үзең ничек? Бер чама, ул әйтергәме юкмы икән дигәндәй уйланып торды да дәвам итте. Җизнәйләрдән Мәскәүдән хат килде әле. Таһирны алып килегез дигәннәр. Анда бик яхшы протезлар ясыйлар икән. Үзе йөртә ди. Аннан соң психологик ярдәм хезмәтендә эшли икән. Гөлзилә аны тыңлаган саен ныграк балкыйды. Тик Әлфия иң соңыннан күңелсез генә өстәп куйды. Әти әйтә, бара алмабыздыр инде. Бик күп акча кирәк икән. Гөлзилә дәшмәде. Бераздан Әлфия сүзне икенчегә борды. Озакка кайттыңмы соң? Бүген китәм. Аның өчен монда калуның кызыгы юк иде. Шулай тизме ни? Алайса җыенырга вакыт инде. 1 сәгатьтән көндезге автобус килә. Мин тукталышка кадәр озата барырмын.